яттан Коръән аятларын укый, өлкәннәр исә сокланып карап утыра. Бу шәһәр күләмендәге Коръән уку конкурсында җиңгән малай-кызлар. Ибраһим да шуларның берсе. Бәйрәмгә әти-әнисе, энекәш һәм сеңелләре белән килгән. Кичкенә булуына карамастан, берничә көн ураза да тоткан. Бүген мин Коранны сөйләдем сәхнәдә, Назират сүрәсен. Уеннар уйныйбыз, катнашабыз. Бу җырга моңга гашыйк София Сикаева. Кулагын ачар ишетүгә карамастан синтезаторда татар халык көйләрен оста башкара. Открытка ясау буенча осталык дәресендә дә катнашкан. Открытка ясадым дустыма. Бүген бәйрәм бик матур, бик әйбәт. Сегодня очень весело. Бәйрәмгә килдем һәм конкурска бардым, браслет ясадым. Минем әби ураза бер ай тотты. Бәйрәмдә физик мөмкинлеге шикләнгән, күп балалы, аз керемле гаиләләрдә тәрбияләнүче 500 малай һәм кыз катнашты. Төрле мастер-класслар, конкурслар оештыру өчен 100-гә якын волонтер җәлеп иткәннәр. Менә шундый ислам төсе яме бераз керсен, халык та бәйрәмне танысын, балалар да ураза бәйрәме бар икәнлеген белсеннәр. Бу бер тәрбияви бер чара булып торды инде. Соңыннан балаларны һәм ураза гаете уңаеннан оештырылган чарага җыелган кунакларны чәй өстәле янына дәштеләр. Төп сый Казанда пешкән пылау. Мондый бәйрәм быел беренче тапкыр узды. Аны киләсе елларда да үткәрергә телиләр. Инзилә Хөсәенова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.